суд 13 тәулек сез Америкада булгансыз. Беренче тапкыр Гүлфира ападан шулай узак аерылып торгансыздыр. Сагындыгызмы? Гаиләгезне? Америкада Гүлфира ападаны уйлап яттыгызмы? Мен бездә түгел. Сагынып киткән, сагындырган. Сагынып кайткан. Беренче тапкыр яшәгән суд. Китеп барсын, китеп барсын. Sonra şu uzak ayrılışıp durağa doğru geldi mi? 48 yıl yaşadı orada. Yok. Yalılarga vardı mı indi? Yalılarga vardı mı indi? Yalı yaparına. Vardı. Men yok. Men ayol kere. Men. Bayda. Yalitken. Yalitken. Sizini bir kısta garmanışı diler. Diler. Garmanlar değil mi? Qatnaşadır qızmı türlü bayramlərdə, konsertlarda, ağıl konsertlarında. Qatnaşadır indi qızmı, qatnaşadır indi. İlhan qarman düşməyədir iyi. Konsertlarında, nəyərində iyi. Məclislərdə. Məclislərdə. No, yerdəgin de biz qanışmə. Бер кеше генә роль уйнамый бит инде. Бөтен без, мин дә, минем хатыным Гүлназ да, әти-әни дә. Беренчедән, әти-әнине хөрмәт итү. Чөнки алар олы яшьтә, алар командир, алар әле рульдә, алар шабыз, бөтен әйберне эшлибез. Ә инде үзебезнең арага килгәндә, ярату әлбәттә, мәхәббәт дип саныйм. Аннан соң менә Райла абыйның шундый матур сүзе бар. Хатын, ул менә Ләсез мен шикте бәйтим. Ул как воздух. Ул вроде бы хава бар, ә бит аны сизмисең. Менә шуның кебек, әгәр дә хатын ире янында минем ирем, минем хәләл җифәтем дип зурлап торса, әлбәттә ират зурлана һәм шулай ук хатынын да зурлый, ярата белә. Минемчә шул тору иң мөһим әйбер. Ярату белү, хөрмәт итә белү, зурлый белү, аңлашы, аңлаша белү, юл бирү бер-береңә. Тормышта төрле чаклар була бит инде, шулай бит. Без Аллага шөкер сүзе бик килгәне без юк. Чөнки без әле күптән буелны гына шулай бер-беребез белән бик аралашып сөйләшә башлап дисәк тә дөрес булмас, дөрес булыр. Шул. Аны шулай әйтим инде.